Кеше үлгәч, кабердә күмүче кешеләрнең соңгысы 40 адым киткәч, Накир белән Мункир дигән ике фәрештә керәләр дә сорау алалар. Әгәр дә синең гамәлләрең хәерле булса, алар нур белән керәләр. Әгәр дә гамәлләрең хәерсез булса, яки гамәлең булмаса, алар кара булып керәләр. Ямсыз булып, куркыныч булып. Шуннан соң эш сорау бирәләр бу мәйеткә. Ул ятып тора, аны утыртып куялар. Аны йотып куялар. Утыра. Утыра. Раббым кем дип сойлар? Икенчесе динең нинди? Өченчесе пәйгамбәрем кем? Әгәр дә кеше Аллаһка табынган булса гына, беренче сорауга Раббым кем дигәнгә Аллаһ дип җавап бирә ала. Әгәр дә Аллаһка табынмаган булса, белсә дә үзе әйтә алмый, җавап бирә алмый. Әгәр дә кеше İslam dininin kanunlarını үтәп яшәгән булса, мисал өчен, хәләлне кулланган, харамнан тыелган, никахлы белән яшәгән, анда яки тилеп тыелган гамәлләрдән тыелган, бу кеше мөселман булып яшәгән, мөселман. Бу минем динем ислам дип әйтә ала. Һәм өченчесе, пәйгамбәрнең кем дигәндә, пәйгамбәребезнең сөннәтләрен үтәсә, сөннәт намазлары, менә сөннәт уразалары, сөннәт дуалары, умра кылулар менә булар, сөннәт гамәлләрне үти икән. Бу минем пәйгамбәрем Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтә ала. Кем дә кем шу шәй белән үтәмәде, ул бу эш сорауга җавап бирә алмый. Теләйләнми. Әйләнми. Белсә дә әйтәлми. Әйтә алмый, үтәмәсә. Монда белү түгел, монда үтәү кирәк. Белү генә түгел, үтәү кирәк. Шушыны җавап биргән кешегә сул якта кабердән ачылар тәрәзә әйтәләр, җәһәннәм күрәсем, күрәм. Җавап бирә алмаган булсаң, шунда бара идем диләр. Җавап куялар да ачалар уң ягын, иртә белән һәм кич көне, һәр көнне аңа көтәләр җәннәтне, син шунда барачаксың дип. Кем дә кем җавап бирә алмады, ачалар уң яктан тәрәзә, көтәләр җәннәтне. Менә син җавап бирә алган булсаң, монда барадыр идең. Я балалар да ачалар җәһәннәмне, бара торган урынны көтәк итәмәгән кеше. Шушыннан соң бу җан шушы тәннән аерылып тагын кабердә. Аны куялар 5 төрле урын була. Иң биеге, иң изгечләр, святые дип әйтегез. Алар кышның тымшыгына урнашып җаны җәннәттә яшәп йөриләр. Алар анда яшәмиләр фака. Алар бөтенләй бер күрәләр. Кыш эчендә, кышның борыны эчендә, өстендә. İnşallah. Bunlar sami en izgişler. Ondan sonra işe nice var. Onların orunları var. Tağınlar hem en tüven orun, en günah kişiler Siccin. Siccin jir astında. Jirinin kızı orunda. Şoşanda Allah paka küteler kıyamet günü. Canlarından. Kıyamet gününde jir üzgere, jir işinde bizden her birimizden aralığımız var. Kopşikta kalgan. Şoşa kopşiktan jirden tağın bizden ten barlıkka keler. Mene bizden otura parinetal bizden samiglalı bizden bağlar tap kuruşu naylan aylona. Ol bile balanın bütün meddesi kile koyan kile, jirden kile. Mene aşağı bütün rizik koyan kilgen, jirden kilgen. Elinin aşağı rizik barakak stayetli materyal. Şu an göre bizde ırlık var. Materyal jirde var. Yangadan üsüp şahımızın ten. Adam aleyhisselam bit yaralgan, ol bit ne satvaryon, ol bit satvaryon, ne rajdyonny. Adamның pupka net. Adam peygamberimizin kindigi yok. Çünkü ol tuğmagan, ol başta yaralgan. Şu an göre bizden de kıyamet kende birimizin de kindik bulmayı. Ele var, anlasın bulmayı. Biz yangadan yaralabız balçıktan. Mene bu canlar tağın şuşu tenge kireler. Kıyamet gününde biz tağın yana tende şuluk iski can bilen yaşay başlayız. Mene şundan sonra kitabız Garafat meydanına, Garasat meydanına, Garasat. Şunda bizge sud bula. Kimni koya? Şuna göre paka kıyamet... Nişik bara şağında o sud nişik bara? Garasat meydanında sud bulay bulaşak cemaat. Bizden mene abişin sud nişik bara şulayrak примерно. Bizden her birimizden iki yakta otura iki ferişte.
Алар язып баралар безнең уң яктагысы хәерле гамәлләрне, сул яктагысы хәерсез гамәлләр, гөнаһларны. Һәр дүшәмбе, һәр пәнҗшәмбе алар бу язган язманы күтәрәләр искә бара целый архив, анда һәр кешенең шушы язмаларын бер китапка туплап баралар. Шушындан соң бу китап төгәлләнә, атала бу гамәл дәфтәре дип. Кыямәт көндә басал без саф-саф булып, фәрештәләр күтәреп шушы гамәл дәфтәрен саф-саф булып тараталар. Менә булар үтәләр алар рәт арасыннан берәү астыра арты белән, берәү алды белән. Или бирәләр синең алдыңнан уң кулыңа, или арткы яктан бирәләр сул кулыңа. Гамәл дәфтәре. Әйтә Аллаһ Тәала кемнең ди алгы яктан уң кулына бирделәр ди, бу кытылды ди. Әйтә Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә кемнең ди уң кулына бирсәләр ди, ул әйтер ди шатланып: "Ха умуқрау китабия, эй карагыз белән минем китапны уң кулга бирделәр, укыгыз минем китапны" дип шатланыр икән ди. Ва амма ман утия китабаху бишималихи, кемнең ди сул кулына бирделәр ди. Кала я лайта мен лам утия китабия. Миңа лучше бу китапны бирмәгән булсалар иде. Ва ма адри ма хисабия, мин белмим минем хәзер хисабым була. Минем ди малым бетте, властым юк ди. Азаба анни султани. Худуху фагуллу. Тотыгыз аны ди. Кулларына ди 70 терсәк ысынлыгындагы шылбырлар белән бәйләгез ди. Thumma fi silsilatin ذروها 70 ذراعا فاسلكوه. Бәйләгез ди. Җәһәннәмгә алып барыгыз ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә шушы мәйданда безнең китаплар тапшырылгач, Аллаһ кырына чыгабыз. Һәр кеше китабын укый башлый алгач, карый анда бетмәгән. Әйтә Аллаһ Тәала Кәһф сүрәсендә китапны алып ачкач ди, аптырасыз ди. Даже такую мелочь написано здесь. Ул битендә кайтып барганда күрше Мәрфуга апаның рәшәткә арасына чыгып торган бер кура җиләген генә капкан идем. Язылган. Язылган. Точно язылган. Аллаһ та әйтә, карагыз. Китапны укыдыңмы? Укыдым. Согласен. Кешесен китаптагы язганнар белән ди. Шунда кеше әйтсә, эй Раббым, все мое. Вот все согласен. Монда бөтен гынаксы да, әйбәте дә мин согласен дип әйтте икән ди. Бу кешегә Аллаһ Тәала гынахларын кичердем, җиңел хисап белән үткәрегез дип әйтер ди. Надо признать. Надо признать. Но әгәр дә әйтә икән, юк. Менә 2 февральдә монда начальник чыгарды мине чыгырымнан. Тегендә теща, монда свекровь. Ханымны ичте 6 ел. Монда хатын, монда ир. Аллаһ Нисади Ясин сүрәсендә әйтә: "Каплагыз моның авызын" ди. Закройте ему рот ди. Кулы белән аягы сили башлый. Кулы әйтә, мин бит ди шуны эшләдем, аягы әйтә, мин бардым ди. Шунысы ачалар авызын. Ну как ты сейчас? Согласен? Теперь уже согласен, я все понял, я оказывается виноват. То есть, бер кешедә кыямәт көнендә сомнение да шиктә булмаячак. Аллаһ всем докажет, что он сам лично был виноват. Шунда соң әйтер бу кешегә, вот его же ди по полной программе тикшерә кирәк. Ул бик сомневается.